Дасаева Лилия Шамилевна 13 яшь Мусаджали хәким алдыннан. Хәким җитте, безне чыгардылар, һәм тезделәр бер буш урынга. Кояш батты, ахыры теләмәде. Бухарлыкка шәһид булырга. Үлән юеш иде. Әллә чыктан, әллә җирнең зарлы яшеннән. Урман, таулар, күлләр бар да куркып томан арасына яшеренгән. Тышта салкын, бары аяк белән тойдым җирнең таңыш җылысын. Җир йөрәкне минем җылытмакчы, анам төсле эреп сулышынып. Кайгырма, җир йөрәк калтырамас, синең истә чакта аяклар. Аның исме белән ачылган тел, үлгән дә аны кабатлар. Менә алар чирче хәкимнәре, кызыл күзле юеш таулары. Тик белсеннәр алар түгел, ә без гәүлекче бүген аларны. Җиз балтасын җәллә кайгыранда, әт ләззәттән тыеп канында. Чирчеләргә каршы сеңге сүзне без әйтербез хәким залында. Килер улкын халык хәким итәр, карар булып кискән һәм кыска. Каным белән язган соңгы җырым, бу гаепле акты фашистка.